Мәүлид айына багышлап, ел сайын районыбызның барлык мәчетләрендә һәм мәхәлләләрендә зур чаралар үткәрелә. Быел да шушы күркәм йола дәвам итеп, әлеге бәйрәм район үзәгенең Тәүбә мәчетендә үтте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүген әлхамдулиллах безнең Тәүбә үзәк мәчетендә Мәүлид бәйрәме дигән шара әлхамдулиллах оештырылды. Мәүлид дигән шара ул пәйгамбәребезнең туган көненә багышланган бәйрәм. Һәм дә инде әлхамдулиллах әлеге вакытта районыбызда, яркәйбездә булсын, халык әлхамдулиллах мәчеткә тартыла, мәчеткә килә. Менә шушы җомга намазларына, бәйрәмнәргә күп итеп сөенеп, күрергә теләп киләләр. Һәм дә инде менә безнең шушындый чараларны оештыру, шушындый бәйрәмнәрне оештыру, ул күбрәк халыкны дингә тартырга, халыкны мәчеткә китерергә һәм дә инде әзрәк булса да динне өйрәтергә багышланган шушы безнең чараларыбыз. Безнең мәчетебездә укулар бар. Динебезне өйрәтү, гарәп телен өйрәтү һәм дә инде ул укуларга төрле яшьтәге апалар, абыйлар һәм балалар йөриләр. Менә бүген инде шушы Мәүлид бәйрәмендә нәкъ төрле яшьтәге безнең халкыбыз җыелды. Балалар булсын, апалар, әбиләр, бабайлар. Һәм дә инде яркәйдән генә кунаклар түгел, шулай ук Дөмөй авылыннан да кунаклар бар, һәм шулай ук башка авыллардан да һәм бөтен авылларның имамнары шушы бәйрәмгә чакырылды. Һәм гомумән алардан тыш кемнең теләге бар шушы бәйрәмгә килергә, менә безнең яркәй эчендәге халыкны алсаң, һәрбер теләгән кеше бүген шушы бәйрәмгә килә ала. Рабигуль әүвәл айының 12-нче көне ислам дөньясында зур тантана көне. Бөтен дөнья мөселманнарының зур бәйрәме. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам бу көнне таң алдыннан дөньяга килгән. Шул көннән башлап ислам нуры җәелгән. Бик күп мөгъҗизалар пәйда булган. Мәүлид гарәп сүзе туу дигән мәгънәдә. Үзебезчә әйтсәк, иң сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи вә сәламнең дөньяга килгән көне дигән сүз. Аллаһы Тәгалә аңа пәйгамбәрлек бирде, Коръән иңдерде. Җир йөзендә ислам динен җәелдерергә һәм бәндәләрне шул дингә өндәргә боерды. Хәзрәте Рәсүл Акрам Аллаһы Тәгаләнең иң якын илчесе буларак туры юлны дөнья һәм ахирәттә мәңгелек бәхет, сәгадәткә, рәхмәткә ирешү юлын ислам дине белән күрсәтте. Шуңа күрә аның туган көне зур бәйрәм итеп үткәрелә. Шул уңайдан бу көнне мәчеткә өлкәннәр һәм бер рәттән балалар да килде. Чараны Илеш районының имам ахунты урынбасары хәзрәт Галимҗан Мөхтаров ачып, изге теләкләрен җиткерде. Имам хатип Артур Габдуллин Коръән укып, бу кичәнең ничек барлыкка килүе, аның әһәмияте турында сөйләде. Мәүлид кичәсе дөньяга соңгы пәйгамбәр буларак җибәрелгән сөекле Мөхәммәд пәйгамбәр туган көн. Аның тормышы, камил холкы һәр мөселман өчен үрнәк буларак тора. Нәсихәтләре йөрәкләребезне ныгыта, күңелләребезне нурлы итә, хадисләре гыйлемле булырга, сабырлыкка, юмартлыкка өйрәтә, диде ул. Тәбрикләү сүзләренә Тәүбә мәчетенең укыту эшләрен оештыру буенча җитәкчесе Зәмзәмия Казыханова кушылып, ихлас теләкләрен юллады. Арытаба Тәүбә мәчетендә дини дәресләргә йөрүче укучылар мөнәҗәт әйтте, Дөмөй абыстайлары сәхабәләр, ягъни пәйгамбәргә якын кешеләр турында чыгыш ясады. Чарадан соң мәчеткә килгән һәр кеше чәй табынында сыйланды. Район Мая гәзитенең махсус хәбәрчесе Лира Гәрәева, Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.